Чираттагы котлау сәламе Иске Кулатка бистәсенә аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Мусеева Мәрьям Юсуповна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән кызы Фәридә, кияве Равил, оныклары Альбина һәм Раил гаиләләре белән котлыйлар. Безнең яраткан әниебез 1942 елның 10 августында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Авыл җирендә туган бала эшкә өйрәнеп үсә һәм яшьли үк ул авыр эшләрдә хезмәт итә. Колхоз фермасында сыер савучы була, ләкин авыр хезмәте аның бер генә дә күңелен ымсытмаган. Ул иҗади кеше буларак җырлый, шигырьләр яза. Бер сүз белән әйткәндә, гомерен моңлы җыр итеп сузып үткәрә. Безнең әнкәебез намуслы эшләп хезмәт ветераны дәрәҗәсенә ирешә. Шул ук вакытта 2 сөекле кыз баласын тәрбияләп үстерә. Аларны олы тормыш юлына бастыра. Бүгенге көндә инде аның 4 оныгы һәм 7 оныкчасы бар. Бу үзе бер зур бәхет. Кыскасы, безнең кадерлебез үзеннән соң якты һәм тирән эз калдыра алды. Сөеклебез безнең, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Газизыбыз, бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез, фәрештәдәй, изге күңелле син. Без синең сабырлыгыңа, түземлегеңә, акыл, тәҗрибәңә таң калабыз. Газизыбыз безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Безне туган өебездә каршылап, озын-озак бәхетле ит. Кулларыңнан синең үбеп алып, киләеңнәреңнән кычасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа, кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген Газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела. Син җылама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап Газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын олы бәхеткәең. Хөрмәтле Мәрьям Юсуповна, балаларыгызның теләкләрен дәвам итеп, алда алар сайлаган матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйла. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларымны уйлап.
Балларың көтә үз тормышым, оныкларың бире ямбеге. Аларның да сак еллары кайтыр, илер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайта сыларымны уйлап. Абат кайта сыларымны уйлап. Абат кайта сыларымны уйлап.